Хәерле көн, кадерле балалар. Мин сезнең математика яратканыгызны, геометрик фигуралар, цифрлар белән дус икәнегезне беләм. Шуңа күрә сезне үземнең күңелле математика дәресенә чакырып калам. Бүгенге шөгылебезнең девизы: матур үтсен көнебез, көләч булсын йөзебез. Дөрес, матур утырыйк, тырышып җавап бирик. Хәзер сынап карыйсым килә. Мин сезгә шигъри табышмаклар әйтәм. Сез җавапларны табып карагыз әле. Апа уенчыклар алган, балаларга тараткан. Инзиләгә биргән шар, Исламга самавар, Камиләгә барабан, Зөһрәгә биргән диван. Санагыз әле, дуслар, күпме уенчык булган? Дөрес, 4 уенчык булган. Икенчесе, керпе гөмбәгә барган. 9 ак гөмбә тапкан. 3-не биргән тиенгә, калганын кәрҗиненә. Керпе ничә гөмбәне кәрҗиненә салган? Шулай балалар, 6 гөмбәне кәрҗиненә салган икән. Булдырдыгыз, афәрин. Әйдәгез, хәзер биремнәргә күчик. Саннарны тәртип буенча дөрес итеп урнаштырырга кирәк. Дөрес эшләдегез микән? Тикшереп чыгыйк әле. Дөрес. Афәрин. Алдагы бирем. Сезгә чылбырга төшеп калган саннарны табып язарга кирәк. Нинди саннар төшеп калган икән? Әйдәгез, җавапны карыйк. Дөрес эшләгәнсез балалар. Дәвам итәбез. Сезгә төрле озынлыктагы тасмалар бирелгән. Шулар арасыннан 2 бер төрле тасманы табарга кирәк. Карап чыгыйк әле. Дөрес булган. Беренче һәм ахыргы урында урнашкан тасмалар бер тигез озынлыкта икән. Афәрин балалар. Икенче биремгә игътибар белән карагыз әле. Клоунның ничә тубы бар икән? Дөрес, 6 тубы бар. Алдагы бирем. Картинадан сары төс белән бирелгән предметларны табарга кирәк.
Әйе, нәқ шулай. Шәйнек, сыр, бал корты, кояш, күбәләк. Әфәрин, балалар. Алдағы бирем. Рәсемдә нинди геометрик фигуралар күрәсез? И нинди геометрик фигуралардан тора? Әйе, нәқ шулай. Шақмақ, үшпішмақ, туры-пішмақлықтан тұра. Қуяндан инде геометрик фигуралар күрәсіз. Шулай, түгәрәк һәм овал. Шыршын инде геометрик фигуралардан ясалған. Әйе, бик дөрес, үшпішмақтан. Кишер инде геометрик фигуралардан бирелгән. Нәқ шулай, үшпішмақ һәм ром белән бирелгән. Әміне, кояш нинди геометрик фигуралардан тора. Бик дөрес, түгәрәк һәм үшпішмақтан. Киләсе биремне игътибар белән карагыз. Сезгә курчакның уң ягында урнашкан уенчыкны атарга кирәк. Дөрес, балалар, курчакның уң ягында аю урнашкан. Икенче бирем. Әміне, урындыкның сул ягында ничә песи бар? Әйе, нәқ шулай, 3 песи бар. Алдағы бирем. Мәсьәләләр шишу. Игътибар белән тыңлагыз. Маратның 3 конфеты бар иде. Аңа тагын 2 конфет бирделәр. Барысы ничә конфет булды? Җавапны тикшерик. Әйе, барысы 5 конфет булды. Икенче мәсьәлә. Алсуның 3 шары бар иде. Тагын 3 шар бирделәр. Барысы ничә шар булды? Шулай, Алсуның 6 шары булды. Әфәрин, булдырдыгыз, балалар. Дәвам итәбез. Аквариумдагы балыкларны санарга кирәк. Игътибар белән санагыз әле. Әйе, бик дөрес. Аквариумда 7 балык yüзеп йөри. Ә хәзер өйдә мөстәкыйль эшләү өчен бирем бирелә. Сезгә таякчыклар ярдәмендә күбәләк төзергә кирәк. Әфәрин, балалар, бүгенге дәресебез тамам. Тырышып эшләгән һәрберегезгә рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.